Allahu Akbar, Allahu Akbar. Бер кусты шундай һорау биргән. Дин юлына бассам, һакал үстерү мотлакмы? Кусты моны шулай дип әйтәбез һиңа. Әгәр һин Алла Тәгаләнең барлыгына, берлегенә, уның фәрештәләренә, китапларына, пәйгамбәрләренә, кыямәт көненә, кадергә һәм ислам диненең өркөннәренә ышанаһың икән, һәм намазга басканһың икән, тимәк һин диндәһең. Теге я был эште әгәр һин эшләмәйһең икән, мәсәлән, күп мөселманнар һымак һакал үстермәйһең, әйтәйек, ниндидер теге гөнаһтарҙы әле калдыра алмайың. Белмәйем, мәсәлән, тәмәке дип әйтәйек, шуның һымак гөнаһтарҙы әле калдырмағаның икән, барыбер һине беркем дә әйтмәйәсәк диндә түгел тип. Сөнки әгәр кеше имандың шарттарын, исламның рөкөннәрен кабул итеп намазга баскан икән, без ундай кеше тураһында ул дин юлында дип әйтәбез. Бары тик теге һакал үстермәгәне генә өсөн кешене мөселман түгел дип беркем дә әйтә алмаячак. Тик шул гына нәмә һине тота икән, икеләнеп торма, намазга бас. Һиңа беркем дә көн һайын килеп һакал үстереп дип бәйләнеп йөрмәячәк. Исламдың гамәлдәре күп ул. Бөтәһендә бер юлы тотып алып булмай. Кешеләр яйлап кына йылдан йыл гына үсешә диндә. Аңлайһығыҙмы? Һәм бер кеше лә ни тиклем диндә күпме йөрөһә лә ул әйтә алмай, мана мин ислам диненең бөтә мотлак булган нәмәләрен үтәп бөттөм дип. Һәр бер кеше ниндидер эште барыбер калдыра. Шуға икеләнеп торма, теге һакалмы яки башка ниндидер бәләкәйрәк мәсьәләләр һине тотып килә икән, был һиңә теге ниндидер куркып торырлык нәмә булырга тиеш түгел.